Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына милләтебез һәм районыбыз горурлыгы булган ак яулыклы якташыбыз Шигапова Әлфия Нурулловнаны чакырып алабыз. Бүген 10 гыйнвар көнне ул үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләребезне кызы Суфия, тормыш иптәше Мәүлид, балалары Алсу, Динара, Айдар, кызы Дилшат, Альбина, улы Валентин, кызлары Гөлүсә, Надия гаиләләре белән шушы котлау аша җиткерергә ашыгалар. Киң күңелле, олы жанлы, татлы сүзләниебез күп кайгы хәсрәттә, олы шатлыклы мизгелләр дә күргән кеше. Әтиебез белән яшәп дөньяның әшесен, төшесен, кайгы хәсрәтен татып бергә булдылар һәм балаларына да әти-әни назын мулдан татыттылар. Әниебезне авылда олысы да кешесе дә хөрмәт итә, барысына да хәлдән килгәнче ярдәм кулын суза, татлы киңәш бирә. Авылда тирә күршеләр дә үзен яраталар, аның һәр вакыт истәле мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Bütün яхшы сүзләр, теләкләр әниебез сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга әниебез. Килеп керсәк, ачык йөбез, шалтыратсак татлы сүзең, кирәк киңәшең. Барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт әни. Озак яшә, кайгы хәсрәт күрмә. Сәламәт бул, дугаларыңнан безне ташлама. Барысы өчен мең рәхмәт. Без синнән бары үрнәк алып яшибез. Син исән булсаң, без һаман да балалар булып бәхетле калып яшәрбез. Хәлләрең диеп әни сырый, бер көн калмый хәлне белмичә. Шатлыгымны тыйып яши ул, кайгым булса калмый сизмичә. Әнием, бәгърем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала, бала инде. Көн, төн уйлый йөрәк парәсен. Ниләр булды, кая югалды ди бирми торсаң бер көн хәбәрен. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм кабул буласың. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дип авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанычым, шатлык, таянычым, сердәшем син, якын дуссыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә якын кешем булып кал һаман. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын әни, юбилеең узсын күңелле, балаларың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлыңда. Онытмабыз әни, төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә 18 ынык, 22 ынык шаң белән талмый атла гомер үренә. Кадерле Әлфия Нурулловна, балаларыгыз ихластан бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр һәм юбилеегыз белән котлап бүләккә җыр яудылар. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым
Күчтәнешләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елма ябыр сылама.